Включаем поворотники, рулевой механизм проверяем, тормозную систему. Кырга чыгачак техниканың түзүклүгүн бәялиләр, роль ортына утырачак механизаторларның тиешле документларын барлыйлар. Район агрофирмаларында техник тикшерүүлөр башланды. Баш дәүләт инспекторы тарафынан шешүдә катнашачак һәр техника тагылмалар җитди контроль үтә. Во время проверки техники особое внимание обращаем на исправность рулевой механизма, тормозной системы, световой сигнализации, звуковой сигнализации, наличие у механизаторов соответствующей категории и квалификации. Машина тракторларга техник күзәтүләр үткәрүгә хуҗалыклар алдануга әзерләнә. Механизатор Риназ Закиров язгы шәшү компаниясендә 6-нчы тапкыр катнаша. Быел да кырга чыгуны түземсезлек белән көтә. Шәшүгә әзерлек дигәндә запчастлар кайтып тора. Үзебез әзер. Погодалар Алла бабай нәрсә бирә, шуны җыябыз. Үзебездән булганча эшлибез. Язгы кыр эшләренә чыгачак техниканы тулысынча кабул итү апрель башына билгеләнгән. Әле кырда яткан карны исәпкә алып, язгы кыр эшләре быел соңрак башланачак. 17455 гектар мәйданда көзге культуралар шешелгән. Быел инде әзгенә структурада, шәшүлекләр структурасында әзгенә үзгәрешләр бар. Безнең узган ел 17455 гектар шешелгән көзге культуралар. Алар яңгырда, кырда шешелсә дә, октябрь-ноябрь айларында яңгырлар булып, алар тишелеп калдылар. Аларның хәле яхшы дип әйтәсем килә. Менә ничек кар китәр инде. Кыр эшләрендә катнашучылар шулай ук агротехника таләпләрен, иминлек нормаларын җиренә җиткереп үтәргә тиеш. Булар барысы да алда торган шәшү эшләрен тиз һәм яхшы сыйфат белән башкаруда мөһим роль уйный. Адилә Бирханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.